Тапшырының алдағы кытлау сәләмен без Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Байбекова Венера Расим кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Радик, килене Юлия, оныклары Илназ, Милана, Арина, кызы Эльвира, кияве Илнар, оныклары Милена һәм Ильяс котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Әниебез, яраткан әбекәебезне район күләмендә белмәгән һәм танымаган кешеләр юктыр да мөгаен. Төпле акыллы, киң күңелле булу сәбәпле, ул яшь чактан ук белемгә тартылып, үзенең алдына укытучы булу максатын куя. Балалар ярату сәбәпле, аның сайлавы мәктәпкә рус теле һәм әдәбияты укытучысы буларак кайтара. Озак еллар балаларга белем һәм тәрбия бирүгә гомерен багышлаган газизыбыз безгә, үз балаларына да назлар өчен көч һәм вакыт тапты. Бер ялгыз шушы хатын-кыз җилкәләренә бар авыр йөкне, җитди мәсьәләләрне дә тагып, абыем белән икебезне дә чын кешеләр итеп тәрбияли алды. Әнкәй сыман фәрештәләр бу җир шарында бик аздыр. Кайда гына хезмәт куймасын, аны бар җирдә дә хөрмәтләп олыладылар. Аз сүзле, алынган эшен җиренә җиткереп башкара торган белгеч, инде лаеклы ялда булса да һаман тик тормый. Үз алдына эшләп, безне бала оныкларын туган өебездә каршылап, матур гомер кичерә. Киң күңеленә дөньяның барлык гүзәллеген сыйдырган, ачык йөзле, ярдәмчел, туган җанлы, сөекле әнкәебез, әбекәебез. Һәр вакыт гадел, тырыш һәм безгә, якыннарыңа олы киңәшче дә, сердәш тә булдың. Туган җанлылыкка, яхшылыкка һәр чак синнән өйрәнәбез. Олыларны олы, кешеләрне кеше итә беләсең. Һәр кемгә игътибарыңны, киңәшләреңне бирәсең. Пешергән ризыкларың телне йотарлык, һәм өстәлең һәр вакыт шул ризыклардан сыгылып тора. Ишегеңне атлап кергән һәр кешене якты йөзең белән каршы аласың, тәмле чәең белән сыйлыйсың. Безнең йөрәк түреннән чыккан изге теләкләребезне фәрештәләр хуплап торсыннар. Күңелең һәр чак шулай көр, җаның тыныч булсын. Гомеребезнең нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз син. Еллар үткән саен күңел һаман да әле синең назыңа омтыла. Синең барлыгың, җылыңны тоеп яшәүебезгә көч бирә. Кадерле, газиз әниебез, сине олы гомер бәйрәмең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Киләчәктә дә исән сау булып, газиз балаларыңа, туганнарыңа терәк, ышаныч булып, тынычлыкта яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын үзеңне. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Котлы булсын әни юбилеең. Матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә. Игелеге төшсен син үстергән һәрбер балаңның. Хөрмәтле Венера Расимовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлык
aşka күмелеп, tagın da Feriştege tüm güzel zat bizning üçün gururli Sıklandıra barımızны Sinde bulgan sabırlı Dileklerinin motorların Atab sina yollayız Ulu hürmet hissi bilen Aniyim seni zorlayız Dileklerinin motorların Atab sina yollayız Ulu hürmet hissi bilen Aniyim seni zorlayız Kişilikli, ungan bulgan, diktadirli Sin bizga barlı jırlı ömürlerde Жичи әнiyim sen yüzge Юбилейim менә бүген Узган күпме гомерләр Узса да күпме гомерләр